беренче катнашкан өчен безнең диплом белән рәхмәт хаты белән бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан үткәрелгән Ак калфак укучы кызлар бәйгесендә Галимбикова Илзира Игизар кызы бүләкләнә. Губайдуллина Ландыш Фәһим кызы Валиева Лейсен Рузил кызы. Лейсен. Гиззатуллина Илзира. Лауреат исеменә Безнең лауреат исеменә 12-нче гимназиядан Хөснетдинова Алина Рамазан кызы. Бу баланың гомумән жюри әгъзаларына нәрсә ошады бу балада? Тыйнаклык. Һәм үзе фикерен матур гына әйтеп, тыныч кына әйтеп, сабыр гына әйтеп җавап бирә белүе. Һәм инде эссесе гел үзе фикере генә. Анда бер нинди зурлар фикере дә кушылмаган. Менә лауреатларга шушы дипломны һәм шул вакытта без аларга алдык. Хәзердән үк кия башласыннар дип көмеш алкалар. Матур итеп эшләнгән көмеш алкалар. Һәм инде Айрат әфәнденең ише бусы кул белән шигелгән. Менә сез Луиза ханымны бүген дә күрсез. Мәҗитов музее директоры ул безнең. Һәм бик оста ханы, ул безнең хан бикәбез дип әйтсәң дә була Луиза ханымны, аның кул эшләре. Без заказ белән аңа эшләттек. Безнең икенче лауреат кызыбыз Мөхәммәтҗанова Сәйдә Айрат кызы. Менә бу бала ул күлмәген кимәгән бүген. Монда катнаша торгандыр ул. Койма? Катнаша икән. Аның матур итеп киенүе, аның матур мөгаләмәсе, менә мөгаләмә шулай булырга кирәк. Бу баладан андый дәресне алырга да була башка кызлар өчен дип уйлыйм. Хәтта үзе яшь кенә, әле кичкенә, бүген бу сез әле 11нче класста түгел. Шуңа күрә гаҗәпләнеп калырлык. Менгәштендә менә иңке баш белән үзен күрсәтә белүе, аннан рәхмәтләр әйтеп төшеп китә белүе. Гомумән нәфислек үрнәгенең бер күренеше бу балада тупланган. Һәм мин әйтмим сочиниясе бүген аның кемдер катышмаган дип. Анда кемдер катышуы бар. Без хәтта ансына да карамадык яңадан. Үзен тотыш дигән бу баланың калбенә салынган кебек. Рәхмәт акылым. Һәм гаиләсендәге тәрбиясен ул ничек итеп аңлата да белә. Бик зур рәхмәт Сәйдә. Һәм аңа да менә шушындый алкалар, алка инде аныкы янтар белән, чын ташлар белән, икенчесе тигровые глазки дип аталса кирәк, ярыймы? Ташларыгыз белән торыгыз үзегезгә. Гран-при. Чынлап та бик лаеклы кызыбыз. 2нче гимназиядан Мотыгуллина Мәликә Җәлил кызы. Бу бала турында сөйләгәндә, карагыз аның. Менә шын татар кызлары, карагыз әле чәчләре, ничек итеп үрелгән, куелган, бөтен ничек җиренә җиткереп. Һәм менә бу бала сәхнәгә менде дә Язучылар берлегендә сәхнәгә менде дә сандыгын ачты да бирнәгә әзерли торган, үзе шигеп әзерли торган әйберләрне күрсәтте дә бөтенебезне таң калдырды. Шигелә башлаган намазлык, бетмәгән намазлык һәм үзенең башка кул эшләрен, һәм менә аның башына кигән калфагы да
әнисе теккән, үзе шиккән, һәм андагы ничек дип әйтсәң дә сезгә, гаиләгә карата мәхәббәт. Бу балага гаиләдән мәхәббәт бирелгән. Әти ягыннан да, әни ягыннан да. Һәм инде үзе дә дөньяга мәхәббәт күзе белән карый торган бала, бүтән кылган гамәлдән, бүтән табигатьтән матурлыкны үзенә сеңдерә торган бала итеп күренеп тора. Аның елмаеп сөйләшүе, елмаеп мөрәҗәгать итүе. Иң беренче бу балага матурлыкны күргә өйрәтелгән. Менә шуңа күрә бик зур рәхмәт. Әле безнең фигурный катание дибез бит инде, фигуралашуы буенча. Аның буенча да әле ул зур җиңүләр яулаган. Ул телевидениедә алып баручы да, ул яшьләр бүлегенә дә катышып безнең Татарстан, бөтен дөньядан килгән татар яшьләре белән дәшли. Гомумән бу балага салынган. Сөйләшү, аралашу, тыйнаклык, матурлык, булдыклык бу балада бар. Бик зур рәхмәт апам сиңа. Гран-приның безнең алкаларда бик матур, бик затлы, бик зур, чынлап та үзе яратып киярлек. Һәм инде мин инде өстенә генә кигерәм.